Минем балачагым төрле авылларда узды. Мин үзем Ульяновск өлкәсенең Кәшә дигән авылында туганмын. Әмма ләкин анда бик аз яшәп, Буа районына күчкәнбез без. Әтием сугышка киткән, әнием укытучы булган, әтием дә укытучы булган. Аннары алар сугыштан соң төрле авылларга күчеп йөргәннәр, укытканнар. Шуның өчен мин бер авылда гына үстем дип әйтә алмыйм. Кая гына үссәң дә, ничек кенә тәрбияләнсәң дә, туган авыл дигән төшенчә барыбер бер. Кемнең ул туган авылы әнә бер генә була, кемнең бик күп була, кемнең туган авылы гомумән булмый, туган шәһәре генә була. Хәтта кайберәүләрнең әле туган илләре генә дә була. Шуның өчен туган авыл дигән төшенчә бик кадерле төшенчә, һәм аны менә шушы балачактан йөрәккә салып калдырырга кирәк. Туган ягыңны, өеңне, үзеңнең тирә юнендә торган өйләрне, урманнарны, күлләрне, елгаларны яратканда гына син чын мәгънәсендә матурлыкка сусаган һәм матурлыкны аңлый белә торган, матурлыкны үзең дә башка кешеләргә тарата ала торган кеше булып үсеп җитәчәксең. Шуның өчен туган авыл төшенчәсе ул бөек төшенчә. Балачакта мин әлбәттә начар укучы булмадым. Мин төрле мәктәпләрдә укыдым. Беренче класста мин татар мәктәбендә укыдым, икенче класста рус мәктәбендә, өченче класста татар мәктәбендә, дүртенче яңадан рус мәктәбендә укыдым, бишенче, алтынчы, җиденче классларны татар, рус, чуаш мәктәбендә укыдым. Сигезенче, тугызынчы, 10нчы сыйныфта мин Буа шәһәренең Луначарский исемендәге рус мәктәбен тәмамладым. Аннары институтка кердем. Институтта мин рус теле һәм рус әдәбияты белгече булып чыктым. Әлбәттә, минем кызыл диплом, ягъни мин уку дәверендә бер имтиханнарда бер генә дә 4 алган кеше түгел. Һәр вакыт мин 5-легә, ягъни отличныга укыдым. Менә минем уку биографиям әнә шундый. Менә 4нче сыйныфта укыганда без Буа районының иң ерак авылларының берсе бик үти дигән авылда яши идек. Мин рус мәктәбендә укыйдым. Рус мәктәбе Кукау дигән рус авылында 4 километр ераклыктагы авыл иде. Һәм шунда һәр көн мин барып кайтып йөри идем. Ягъни 4 километр анда барам, 4 километр бире киләм. Шундый көннәрнең берсендә, кыш көне, мин бер үзем 6 бүрегә очрадым. 6 бүре, менә 20-25 метр ераклыкта минем алдан 6 бүре узып китте. Берсе яралысы туктап калды. Аннан соң алар киттеләр. Мин авылга бигүтигә борылып кайтмадым, Кукауга яңа барып укып кайттым. Шул бүре туктаган урынны карасам, анда кып-кызыл кар өстендә кан ята. Менә шул минем күз алдымда бүгенге көндә дә тора. Һәм инде шактый олыгайгач мин бүре күзе дигән поэма яздым. Шул бүре күзе минем менә күз алдымда, миңа карап торуы, һәм ничек ул миңа ташланмады. Менә шунысы гаҗәп. Андый очраклар минем тормышымда шактый күп булды. Агып та китә яздым яз көне елгага. Бата да яздым. Андый хәлләр булды. Әмма ләкин менә бүгенге көндә мин сезнең каршыгызда сезнең белән сөйләшеп утырам. Минем яраткан фәнем айырып
атый торган яраткан фәнем булмады дисәм дә дөрес булыр. Мин бөтен фәннәрне бер дәрәҗәдә яраттым булса кирәк. Хатта уйланганда, кая барыйм икән дип уйланганда, мин соңыннан авиация институтында сайладым күңелдән генә. Химика технологический институтны да сайладым. Университетның берәр факультетына барырмын бәлки дип уйладым. Ну, шулай туры килде. Әтием дә, әнием дә укытучылар булгач, мин педагогия институтына кіріп, педагогия институтын тәмамлап чыктым. Һәм үзем дә укытучы булдым. Укытучылыгымны мин Арча педагогия күллиятендә рус теле, рус әдәбияты һәм балалар әдәбияты укытучысы булдым. Шулай башладым. Мин ничә яшьтә яза башлаганымны белмим. Без Пионерская правда алдыра идек. Яшь Ленинче, Ялкын журналлары алдыра идек. Минем иң беренче басылып чыккан әсәрем ул Ялкын журналында рәсем булды. Минем рәсемемне тышлыкның 4нче битенә куеп басып чыгардылар. Мин рәссам булырга җыенып йөргән заманнарда менә шундый хәл булды. Мин анда 6нчы 7нче класста укый идем. Шигырьләрне мин татарча да, русча да яза идем. Иң беренче шигырь Пионерская правдага мин әнә шул бүре күргәч, бүре миңа тимәде дигән сүзләр белән, әлбәттә русча шигырь язып Пионерская правдага җибәреп карадым. Әлбәттә ул шигырь басылып чыкмады. Мин татар язучысы булып киттем. Бүтән нәрсә белән кызыксыну. Менә мин сезгә дә үзегезнең яшегездә, менә хәзер сез минем белән сөйләшеп утырасыз бит. Менә бүгенге көннән башлап, я булмаса инде дәвам итеп, мәктәп елларында бүтән нәрсә белән кызыксынырга кирәк. Физика белән дә, химия белән дә, рәсем белән дә, музыка белән дә кызыксынырга кирәк. Әдәбият белән дә кызыксынырга кирәк. Менә мин шушы максатны күздә тотып, 2 мәктәптә Буа районының үзем укыган, хәзер инде ул Рудольф Раэль Сәгъдиев исемендә, академик Раэль Сәгъдиев исемен йөртә. Казанда 4нче татар гимназиясе Киров районында. 2 мәктәптә мин елына 3 премия бирәм. Ренат Харис исемендәге 3 премия бирәм. Берсе кем әдәбият белән шөгыльләнә, иң яхшы шул юнәлештә уңышка ирешкән, кем музыка белән шөгыльләнә, һәм кем рәсем сәнгате белән шөгыльләнә. Һәр елны 6 укучы минем исемдәге премия ала. Мин сезгә барыгызга да бүтән нәрсә белән шөгыльләнергә киңәш итәм. Ул файдага гына. Мин үзем шушы 3 юнәлештә һәр вакыт эшләп килдем. Бүгенге көндә дә кызыксынам. Шуның өчен мин җырлар да язам, мин рәсемнәр дә ясыйм, мин шигырьләр, поэмалар да һәм драматургия әсәрләре дә язам. Минем бер генә остазым түгел. Күрәсез, мин күп әйберләр белән, күп юнәлештә эшчәнлек алып барам. Шуның өчен минем һәр юнәлештә берничә остазым бар. Тормыш буенча минем остазларым әлбәттә бар. Аларның иң беренчесе әлбәттә әтием, әнием, минем остазларым. Икенче остазларым, алар мәсәлән рәсем сәнгате буенча минем якташым, авылдашым, Буа районының Күлшеркен авылында туып үскән Бакый Урманчы,
Мин аның белән бик яхшы таныш идем. Әдәбият мәсьәләсенә килгәндә, мин һәрвакыт бик күп еллар Мостай Кәрим белән дуслыкта яшәдем. Казанда, монда Татарстанда, әлбәттә, Сибгат ага Хаким белән дуслыкта яшәдем. Былай алганда, классик әдәбиятыбызны алганда, минем иң яраткан шагыйрьләремнең берсе ул Дәрдемәнд, ул Тукай, ул Фатих Кәрим, ул Муса Җәлил. Һәм иң борынгы әдәбияттан мин ике кешенең әсәрләрен һәрвакыт укыйм. Берсе аның Габделҗаббар Кандали, икенчесе аның Сәйф Сараи. Менә шушы шагыйрьләрне мин бик нык яратам. Сәйф Сараи, беләсегез килсә, ул гаҗәеп шагыйрь. Чөнки Коперникка хәтле 150-140 ел элгәрерәк җирнең кояш тирәли әйләнүен әйткән шагыйрь. Коперник Сәйф Сарайдан соң 140 елдан соң гына әйтә дә, ул бөтен дөньяга таныла. Сәйф Сараи ни өчендер танылмый кала. Шуның өчен менә бу шәхесләр, бигрәк тә Сәйф Сараи, мин һәрвакыт үзенең күңелендәге сер белән, белемендәге сер белән дулкынландыра. Мин бөтен китапларында укырга яратам. Менә бер бөек кеше әйткән, кешелек тарихта берничә бөек ачыш ясаган. Менә шуларның берсе китап, чөнки китап үткәнне бүгенге көн белән тоташтыра, бүгенге көнне киләчәккә юнәлтә. Китапта бөтен нәрсә бар. Хәтта Вальтер Скотт әйткән, энциклопедия нәрсә ул? Ул алфавит, әлифба, алфавит тәртибендәге галәм дигән. Китапта галәмдә нәрсә бар? Бөтен нәрсә бар. Икенче бөек ачышы аның телевидение дигән. Телевидение кешене шул китаптан айыра, кулыннан китапны шундый нигъмәтне тартып ала дигән. Мин өченчесендә әйтер идем. Хәзер ул смартфоннар. Урамга чыксаң, бөтен кеше колагына смартфон куеп, колагына наушник тыгып, шул смартфон белән сөйләшеп йөри. Кеше белән сөйләшми. Кеше смартфон белән сөйләшеп акыллы була алмый. Кеше белән сөйләшеп кенә, китап белән сөйләшеп кенә акыллы була ала һәм илгә, үзенә, әти-әнисенә, республикасына, дусларына кирәкле кеше булып өлгерә. Шуның өчен минем киңәшем, китап белән дус булыгыз, смартфонны кирәкле гамәлдә генә файдаланыгыз. Китап белән дуслык ул сезне зур кеше итәчәк, шәхес итәчәк. Менә вакытны 24 сәгать дип әйтәләр тәүлегендә. Мин моның белән килешмим. Һәрбер кеше вакытны үзе теләгәнчә киңәйтә ала һәм үзе теләгәнчә кысрыклый ала, тарайта ала. Вакытны киңәйтә белергә кирәк, үзеңә тиешле дәрәҗәдә киңәйтә белергә кирәк. Аның өчен әлбәттә һәр үзең тотынган эшне, тотынган гамәлне бик тиз һәм матур итеп эшләп куя белергә кирәк. Кайбер кеше бер әйберне эшли, үзгәртә, алай итә, булай итә, ярты көнен шунарга сарыф итә. Икенче кеше шул ук әйберне 5 минутта, 10 минутта төзәтә дә куя, я эшли дә куя. Димәк, берсе аның вакытны киңәйтә белә, берсе киң вакыттан тар гына итеп файдалана. Шуның өчен
вакытны бигрәк тә мәктәп елларында бушка үткәрмәскә кирәк. Урамга чыгып уйнарга да вакыт табарга кирәк. Матур әдәбият укырга да вакыт табарга кирәк. Нәрсәдер язырга да, кемгәдер сорау бирергә дә вакыт табарга кирәк. Беләсезме, сорау нәрсә ул? Сорау бирү ул дөньяны тану дигән сүз. Сорау бирмәгән кеше ул яшәмий. Ул үзенең барлыгын гына тыя бу дөньяда. Сорау бирү ул нәрсәндер өйрәнергә тырышу, каядыр барып чыгырга, белергә, белем алырга тырышу. Сорау биргән кеше иң бәхетле кешеләрнең берсе. Сорауы булмаган кеше ул бәхеткә барып җитә алмый. Сорау бирә генә тормышны аңлыйсың, сорау биреп кенә үзеңнең дусларыңны аңлыйсың, аларның күңелендә ни бар икәнен сизәсең. Әгәр дә сорау бирмәсәң, укытучыгыз да сезгә сез теләгән әйберне биреп җиткерә алмый. Әгәр дә укытучыга сорау бирсәгез, укытучы сезгә китапларда булмаган әйберләрен дә сөйләп бирәчәк һәм сезнең күңелегезне, аңыгызны баетачак. Шуның өчен бөтен нәрсәгә сорау бирә торган булыгыз. Кайын очрыймы урамда? Кайын белән сөйләшегез, анарга сорау бирегез. Имән очрыймы? Имән белән сөйләшегез. Мәше очрыймы? Мәшегә дә, эткә дә, урам ташына да, барсына да сорау бирергә кирәк. Һәм әгәр дә алар сезгә җавап бирмиләр икән, бит, чамаларга кирәк. Бу мәше минем белән менә шушылайрак сөйләшкән булса кирәк дигән булып. Шул очракта сез үзегез өчен дә кызыклы әйберләр табачаксыз. Һәм үзегез дә башка кешеләр өчен кызыклы кеше булачаксыз. Минем хыялларым күп иде. Әйттем бит инде, мин төрле әйберләр белән кызыксындым. Күп тармакта кызыксынуым булды. Минем иң беренче хыялым композитор булу иде. Әмма ләкин мин кичкенә генә Татар авылында үстем. Анда музыка мәктәбе юк, нота белүче кеше юк. Шуның өчен мин гармунның бармакларына цифрлар, саннар сугып, берничә көйдә язып карадым. Әмма ләкин үзегез беләсез, нота белмәгән кеше композитор була алмый. Көй чыгарырга мөмкин берне, икене, өчне, композитор булу өчен әзерлек кирәк. Бу хыялым минем тормышка ашмады. Әмма ләкин мин үзем бик күп композиторларга җыр текстлары язам, операларга либретто, балетларга либреттолар язам. Драма әсәрләрендә минем җырлар күп. Икенче хыялым рәссам булу иде. Әйттем бит, минем иң беренче басылып чыккан әсәрем ул рәсем булды, Ялкын журналында. Мин хатта Казанның сынлы сәнгать көллиятенә укырга да килеп карадым. Алып килде мине абзам. Әмма ләкин без бер айга соңга калган булып чыктык. Имтиханнар бер ай элегрәк үткән булып чыкты. Шулай итеп, мин 8нче класска Буага рус мәктәбенә укырга киттем. Әмма ләкин рәсем белән гомер буе шөгыльләнәм. Хәтта минем берничә шәхси күргәзмәм дә булды. Тукай клубы музеенда, Максим Горький музеенда, хәтта Кремльдә, Казан Кремлендә Хәзинә дигән галереяда минем күргәзмәләрем булды. Һәм китап, хәтта минем китабым да булды. Хәзер мин аны сезгә күрсәтәм. Менә шушындый китабым бар минем. Ул русча язылган, әмма ләкин анда минем бөтен менә рәсемнәрем, менә шундай. Бер якта минем афоризмнар, икенче якта минем рәсемнәр. Ягъни мин рәссам була алмадым, әмма ләкин рәсемнәр ясыйм. Өченчесе,
Мин галим булырга бик хыялланган идем. Эстетика буенча. Институтны бетергәндә мине хатта аспирантурага чакырганнар иде. Әмма ләкин анда барырга туры килмәде. Мин галим булып китә алмадым. Әмма ләкин мин берничә калын китап, фәнни һәм тәнкыйди хезмәтләр язып бастырдым. Алай гына да түгел. Үземнең әсәрләрем буенча бик күп фәнни конференциялар булды. Калын китаплар чыкты. Ягъни минем фәнгә дә кызыксынуым бүгенге көндә тире дип әйтәсем килә. Һәм бүгенге көндә дә мин нәрсәндер тикшерәм, нәрсәндер эзлим, табам, шигырьләргә, китапларга сорау бирәм. Китап җавап бирмәгәч, үзем эзләп табам да шуны язам. Ягъни минем хыялым бар иде, тормышка ашмады дип, бер качанда төшенкелеккә бирергә ярамый. Һәр вакыт үзеңнең кызыксынган әйберең белән вакыт табып, кызыксынуны дәвам итәргә кирәк. Менә ул елларда укучылар, менә мин күреп торам, минем күз алдымда. Шундый ук актив, хатта активрак та иделәр. Бик күп сорау бирә торганнар иде. Бөтен газета, журналларга языла торганнар иде, укый торганнар иде. Үзләре күп итеп, көн сайын без Яшь-Ленинче газетасында йөзләгән хат ала торган идек. Җавап биреп бетереп булмый. Шундый активлар иде. Безнең ул вакытта газетабызның тиражы да 60-70 мең артыгы белән иде. Һәр татар гаиләсе ала дисәк тә дөрес булгандыр. Шундый иде. Безнең Яшь-Ленинче газетасы ул иң күренекле матбугат чараларының берсе булды. Анда иң беренче булып әле яңадан әдәбиятыбызга, иҗтимагый аңыбызга әйләнеп кайткан әсәрләр дә башка газета, журналлардан алданрак басылды. Әйтик, Хади Атласы турында, я булмаса Ваисовчылар турында материалларны әле өлкән нәр өчен чыга торган газета, журналларда бирмәгән очракта без сезгә, балаларга тәрбияләнсеннәр, тарихыбызны белеп тәрбияләнсеннәр дип шундый әйберләрендә бирә идек. Сез сорау бирә беләсез, димәк сез яши беләсез һәм матур итеп яшәргә тырышасыз икән. Сорауларыгыз күп булсын, һәммә сорауларыгызга аннары гомер буе сез җавап эзләячәксез, җавап эзли шәхес булачаксыз.